Сәлем дуслар. Бүген бездә күбәләкләр үстерүче Лютия апа Хәлимова кунакта. Исәнмесез? Исәнмесез, Лютия апа? Лютия апа, бу гадәти булмаган шөгыльне ничек сайладыгыз? Без Мексика ял итәргә барганда бер гаилә белән таныштык. Алар Ярославльдан иделәр. Аларның анда үзләренең дельфинарийлары бар иде һәм күбәләкләрнең парклары. Шулар сөйләп киттеләр дә инде күбәләкләр үстерәбез, шундый матур алар, менә кешеләргә күрсәтәбез, сатабыз, балаларга күрсәтәбез. Мин кызыгып киттем инде, хайваннарны бик нык яратам. Шулай итеп, укый, информацияны изли, менә поставщикларны, беренче партияларны алдым да инде үстереп карый башладым. Шулай итеп 7 ел үтте инде. Алып куеп торам. Студияга очып китәләр алар, сезнең монда студия урынына парк әйләнә. Күбәләкләрне нәрсә белән ашатасыз? Күбәләкләр, алар чәчәктәге нектар ярата инде гадәттәгечә. Бездә чәчәктәге нектар бик тау булмый кыш көне. Без аларны баллы су белән һәм фруктлар белән ашатабыз. Нинди төрләрен үстерәсез? Төрләр бик күп, бәләкәйләрдән алып, бәләкәйләрдән алып, зурларына кадәр алар көндезге һәм төнге бар. Өйегездә ничә күбәләк бар? Өйдә мин күбәләкләрне тотырга тырышмыйм. Заказлар булса, оештырырга тырышам. Күбәләкләрне кайдан аласыз? Тропик урманнарында фермалар бар. Анда күбәләкләрнең кортларын ашаталар. Алар анда әйләнә курчакларга, шул курчакларны безгә самолетлар белән китерәләр. Филиппиналардан, Коста-Рикадан, Индиядан, Африкадан, төрле җирләрдән киләләр алар безгә. Сез беләсезме, күбәләкләр ничек барлыкка килә? Курчактан? Курчактан, курчак каян? Корттан. Корттан, корт каян барлыкка килә? Ансын мин белмим. Корт килә барлыкка йомыркадан, йомырканы кем сала? Күбәләк. Сезнең терек курчаклар күргәнегез бармы? Күбәләк курчаклары? Юк. Күрсәтимме? Мин үзем белән беренче күбәләк курчагын алдым. Күбәләк курчаклары төрле була. Алар инде тере, селкенәләр, курыкмагыз, яме. Алар бәләкәйдән алып, булай итеп аны җип белән генә тотабыз, без карыйбыз. Шулай итеп курчаклар безнең инкубаторда иленеп тора. Анда 80-90% дымлылык кирәк һәм 27-28 градус җылылык. Шундый шартларда гына күбәләкләр үсә ала һәм алар курчактан чыга алалар. Дымлылык белән температураны сез ничек күзәтәсез? Ул махсус инкубатор, аның исеме инсектарий дип атыйбыз, һәм аның бүтән шартлары тудырыла. Курчактан күбәләккә әйләнгәнче күпме вакыт кирәк? 1-2 атналап үтә, кайчакта озаграк та кирәк. Әле курчактан башка, менә шундый әйберләр бар кайбер курчакларның, бу ничек аталганын Нәрсә ул? Кокон дип атала. Ишеткән бармы андай? Курчактан күбәләк чыга һәм курчак ул кокон эчендә качып утыра. Чөнки курчакны да тәмләп тотып ашарга теләүчеләр бик күп. Ул кокон кебек инде саклап тора безнең курчакларны. Күбесе бутыйлар курчак белән коконны. Шуңа инде күрсәтәм, аермасын, бүтән бутарлык булмасын дип. Күбәләкләрнең гомере бик кыска, бары тик бер көн генә дип әйтәләр. Бу чынлап та шулаймы? Беләсеңме, кай күбәләкләрнең гомерләре кыска, алар 1-2 көн генә яшиләр. Кайбер күбәләкләрнең гомерен озынайтып була. Аларны көндә ашатырга кирәк. Ашатабыз без аларны. Нәрсә белән ашатабыз? Баллы су белән, мәсәлән, һәм аларны апельсин белән, мәсәлән, ашатып карарга була. Әйдәгез, ашатып карыйк әле. Әйдәгез. Мин алдым үзем белән апельсиннар. Күбәләкләр ничек ашыйсыз, беләсезме? Юк. Бер тапкырда күргән юк. Алар калак белән аша алмый инде. Аларның махсус борыннары бар, трубочка сыман. Алар аны чәчәккә төшерәләр дә, чәчәкнең нектарын эчәләр. Бездә инде чәчәк түгел, бездә апельсинның согы. Менә булай итеп утыртып карасак, күбәләкнең менә булай итеп борыны чыга. Күренәдер, әйдә сиңа да берәр күбәләк бирим. Борыннарын алар төшерәләр дә, туйганчы утыралар. Эзлеп күренәме? Менә шулай итеп күбәләкләр чәчәкләргә дә куналар, суда эчәргә яраталар, елга буйларында да аларны күзәтеп була. Агачларда да утырып торалар, агачтан чыккан соклар да эчәләр алар.
Қызық. Үйіңізде көбелек барлыққа келсе, сіз оңа апельсин белән банандан әзерләп торыгыз инде. Күнгә ничә тапкыр ашатырга кирәк? Күбәләкләрнең кайберәүләрнең аппетитлары бик яхшы, алар гел ашап утырырга әзер. Булай, өйдә сезнең күбәләк булса инде, тәүлеккә бер тапкыр гына ашатырга җитә аларга. Әйдәгез, кызлар, мин сезгә өйрәтәм, ничек курчаклар өчен өй ясарга. Әйтегез. Курчаклар чыгыр өчен, алар өчен дымлылык кирәк һәм температура. Сезнең өйегездә булган температура батарея кырынап куйсагыз, аларга җитәрдәй була инде. Контейнер кирәк, контейнер крышка белән булырга тиеш. Һәм мин үзем андый ясаганда Ишеп китмиме? ишеп китәргә әзерләнә. Менә монда утырып торсын. Ничек тора әле? Экранга. Уйлап тора. Ушап киткәнсеңдер. Син белән дуслашырга булгандыр. Аннары төшерү биккә ошырга тиеш түгел. Менә шундый сетка мин әзерләп куям. Сетка безгә кирәк. Күбәләкләр курчактан чыкканда кайвакыт алар җыгылалар. Аларның канатларын киптерер өчен аларга асылып торырга кирәк. Шуңа сетка белән төбен капласак, алар бу сетка буенча менеп канатларын киптерә алалар инде. Бу сетка үзеннән генә тормый, шуңа күрә мин мондай липучкалар әзерләдем дип әйтим инде. Берсен монда куябыз. Бу липучкаларга без сетканы утыртабыз. Сетка безгә кирәк күбәләкләрне саклау өчен җыгылудан. Менә бу сетканы файтып ябыштырабыз, өскәрәк итеп инде. Чөнки безнең аста су булачак. Дымлылыкны тотар өчен су кирәк. Минем бәләкәйе әзер. Бәләкәйләр ул безнең таякка. Контейнер эчендә нәрсәләр булуын карар өчен безгә таяк җайлырак. Менә булай итеп бер яктан куябыз таякны һәм икенче яктан куябыз. Эченә су салабыз да, контейнер крышкасын каплап куячакбыз. Күрсәтәм ничек курчакларны без элеп куябыз. Әгәр дә җәй көне курчаклар тапсагыз, мәсәлән, аларга шундый ук өй ясап була. Ул банкада булырга мөмкин. Буламы? Әйе. Рәхмәт. Менә булай итеп куябыз. Бу палка безнең төшмәс өчен без аны төркәтеп куябыз. Һәм курчакларны менә булай итеп элеп куябыз. Курчакларны элеп куйганнан соң су салабыз. Һәм контейнерның крышкасын каплап куябыз. Күбәләк чыгу вакытына якынлашып килгәндә төсләрен үзгәрәләр. Менә хәзер алар яшел, ал кара булачак. Әйе. Курчак каралса, димәк инде бер тәүлек эчендә күбәләк чыгачак. Менә шундый оя ясадык. Кем күбәләктән курыкмый, кемгә бүләк итим? Миңа. Ярар, бу сиңа бүләк, күбәләкләрне чыккач, язырсың миңа, мин сиңа ничек күбәләкләрне өйдә карарга инструкциясын җибәрермен. Ярар. Бу ашый да ашый һаман, күрдегезме? Лүтия апа, килгәнегез өчен һәм күбәләк өчен сезгә бик зур рәхмәт. Без сезне тагын көтеп калабыз. Рәхмәт чакыруыгызга. Безнең тапшыруларыбыз дәвам итә. Безнең белән калыгыз.